Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-СЗКШ-TV.ру сайтында. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вагаз телевизион ачык конкурсын дәвам итәбез. Тиздән Рамазан айы башлана. Шул уңайдан бүгенге вәгазебез Рамазан айын каршы алу дип атала. Аны Болгар Ислам академиясеннән Айназ Зарипов сөйли. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле тыңлаучылар. Алхамдулиллахи раббил аламин. Менә тиздән безнең зур кунагыбыз Рамазан айы килеп җитә. Аллаһ субханаху ва тааля кешеләр арасыннан сайлаган пәйгамбәрләрне, Мәккәләр арасыннан шәһәрләр арасыннан Аллаһ субханаху ва тааля сайлады Мәккә шәһәрен. Шулай ук көннәр арасында Аллаһ субханаху ва тааля сайлаган җомга көнне. Һәм айлар арасында Рамазан айын. Рамазан шәриф айы. Хөрмәтле җәмәгать, Рамазан шәриф айы килеп җитәчәк иншааллаһ. Һәм шулай ук күбебез белә, шушы Рамазан шәриф айында Аллаһ субханаху ва тааля безгә ураза тотуны фарыз итте. Аллаһ субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә Бакара сүрәсендә шулай дип әйтә. Аъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я айюһаллазина аману кутиба алейкумус сиям кама кутиба алаллазина мин qablikum лааллакум таттакун. Эй сез иман китергән бәндәләр, сезгә ураза фарыз кылынды. Аллаһ субханаху ва тааля бу Бакара сүрәсенең аяти кәримдә әйтә: Эй мөмин бәндәләр, эй мөмин кешеләр, эй иман китерүче мөмин мусульманнар, сезгә Аллаһ субханаху ва тааля ураза тотырга боерды. Ягъни белгәнебезчә, ислам диненә хәтле башка кавымнар да ураза тотканнар. Хәтта мусульманнар 2-нче хиҗри елга хәтле дә ураза тотканнар. Әмма дә ләкин шушы ураза тоту ихтияри иде. Ягъни фарыз булмаган. Һәм 2-нче хиҗри елында, Шәгъбан айында Аллаһ субханаху ва тааля шушы аятларны индергәннән соң бөтен мусульманнарга да ураза тоту тиешле булды. Мусульман кеше ул һәр вакытта Рамазан айын көтәргә тиеш. Чөнки Рамазан айында Аллаһ субханаху ва тааля үзенең бүләкләрен бирә. Һәм шулай ук менә без әгәр дә берәр җирдә бер нинди дә булса да зур кунакны көтәбез икән, без шушы кунак килүенә ничек тә булса әзерләнәбез. Тәмле ризыклар пешерәбез, иләребезне бизибез. Һәм менә без шушы Рамазан айында зур кунак итеп кабул итә алсак, без иншааллаһ бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бик зур бәхеткә ирешәчәкбез. Чөнки Рамазан айы ул зур кунак. Елга бер тапкыр гына килә. Һәм без шушы кунакны хөрмәт итеп, тиешле рәвештә аны каршы алырга тиешбез. Әлбәттә, иң беренчедән без кылган гынахларыбыз өчен тәүбә истигъфар кылырга тиешбез. Икенчедән, чын күңелдән, ихлас күңелдән Аллаһ субханаху ва тааля ризалыгы өчен шушы айда фарыз гыйбадәтен үтәп ураза тотарга тиешбез.
һәм шушы Рамазан айы алдыннан, әгәр дә безнең бурычларыбыз була икән, без шушы бурычларыбызны түләп бетергә тиешбез. Әгәр дә, мәсәлән, без берәр кешене рәнҗеткән булсак, без шушы кешедән гафу сорарга тиешбез. Һәм Рамазан айын каршы алып, без тиешле рәвештә чистарынып, пакланып, шушы Рамазан айына керсәк, иншааллах, Рамазан айында да Аллаһ Субханаху ва Тааля безнең бөтен гөнаһларыбызны да бетерер, иншааллаху Тааля. Вәгазьләрне 15 яше тулган һәркем видео язма рәвешендә җибәрә ала. Ә бүгенгә барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп, сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.